Гаяз Исхакый. Мансур әсәреннән өзек. Мансур тагы башкача уйлый. Ул мәдрәсәдә укыса да, мөтәгаләсе чыкса да, мәдрәсәне шул кадәр вак эшкә саный иде. Ул әтисе уйлаганча китап карап, авыл куштаннары берлә бер булып халыкны талап, бот күтәреп, эшләмәенчә сугым кебек ашап ятуны, өйләнгән булып, күршәк төсле шылтыравыклы атларга утырып, кияү булып барып, бер танымаган, белмәгән кыз белән бер келәткә бикләнеп ятуны шул кадәр мәгънәсез эш таба иде. Аныңча, буларның берсе дә аз гына вакылы бар кешегә һич эшәрлек түгел иде. Ул үзенең күз алдында әле гайриниһая киткән надан, фәкыйрь, разил һәм һәр яктан хезмәткә мохтаҗ халыкны күрә иде. Шул халык шул дәрәҗәдә тамукта торганда һәм көннән-көн шул тамукка китә барганда, ул матур бакчалар файдасы белән, кушканнар киңәше белән симез генә, йомшак кына бер кыз алып, бот күтәреп ятуны, бөтен гомерне ашау-ишүгә корбан итүне бик зур җинаятькә саны иде. Вә шундый вакытта шалтыравыклы атлар белән вакыт үткәрүне вакылсызлыкка исәпли иде. Аныңча, бу вакытта һәр аңлаган, һәр белгән кеше халыкка хезмәт итәргә кирәк. Һәр кеше үзенең вак-төяк рәхәтләрен уйламаенча, халык файдасына үзен-үзе корбан кылырга кирәк иде. Мансур шулай икәнлеген аңлый иде. Шулай итүне һәр кемгә фарыз дип белә иде. Шулай итүгенә бу көнге көндә хезмәт дип ышана иде. Шуның өчен ул үзенең пишкадәм әтәсенең планын җимереп, әнисенең кодагый буласы килүенә дә әһәмият бирмәенчә, зур алма бакчасында кып-кызыл булып, бөтен шул тирәне матур итеп тора торган бакчага да илтифат кылмаенча, халыкка хезмәт итәргә китә иде. Фикерен булар өчен юри әйткән кебек хезмәтче кереп, атлар өлгерде, диде. Мансурның анасы, зур сеңлесе, бигрәк тә кечкенә сеңлесе тагы кычкырышып еларга тотындылар. Мансурның да тамагына тыгылган нәрсәсе ычкынып, битен кайнар яше белән юа башлады. Атасы да икенчегә чыгып китте. Мансур бик тизне үзен үзе тыеп, "Хушыгыз", дип чыгып китте. Тигез генә чалтырап бара торган арба тавышы берлә аның алдыннан акрын гына бу ямьсез манзара күчеп, киләчәкләр күренә башлады. Шул киләчәк фикере аны бөтенләй биләп алып, ат атлаган сайын үзен шул яңа тормышка якынлаша кебек хис итеп, үзенең идеалына таба китте.